Яңа юл башы, яңа 29-нчы театр елы ачылу тантанасы. Чынлап та бездә бүген бәйрәм, көтеп алынган бәйрәм, чөнки үзегез белеп торасыз, озак ял иткәннән соң инде без әлбәттә сентябрьдә башлаган спектакльләрне, ә менә инде бүген үзебезнең 29-нчы иҗат мизгелен ачабыз. Без сезне бик нык сагындык. Biz sizga rəhmətlimiz. Bugün barınız da şulay matur edib teatrımıza kilgəniniz üçün. Siz bizi sağındınızmı? Rəhmət. Barınız qalağınızlar, oşunday alqışlar. Biz öyləyim mənə bugün oşu teatrımızın birinci günündə oşunday alqışlar mənən həm mən öyləyim kilesəkdələ Başqırstanımızın oşu Nur Üfü Tatar Teatrı, Səskat həm hər bir tamaşasıға kiley, qonuşub qaytayıq. Dur, rəhmət edilgəz. Спасибо большое. Театр безгә барыбызга да кирәк. Бу театрда без үзебезнең телебезне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклыйбыз. Балалар өйрәтәбез. Һәм менә театр булгач, безнең мәдәният та сакланачак. Бүтән дөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән улы хезмәтләре өчен медале белән Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисткасы Фахруллина Резида Равил кызы бүләкләнә. От лица главы администрации района, от себя лично, сердечно поздравляю вас с открытием 29-го театрального сезона. Желаю творческих успехов, ярких открытий, новых спектаклей, громких оваций и, конечно же, здоровья. И хотела выразить искреннюю благодарность коллективу театра «Нур». Уважаемые друзья, именно сотрудники театра «Нур» одними из первых пополнили ряды волонтерского отряда Октябрьского района. Именно они, одни из первых, оказывали помощь в этом году тем, кто был вынужден находиться дома. Үткән сезонда берничә артистыбыз мактаулы исемнәргә лаек булды. Әйдәгез, аларны да котлап үтик. Башкортстанның атказанган артисты Мәхмүд Фатыйхов һәм Башкортстанның атказанган артисткасы Миңненур Сәитова Гыйззатуллина Татарстанның атказанган артисты исеме белән бүләкләнделәр. Нур театрында 29 ел эшләвендә кергән. Шуңа күрә мин иң беренче чиратта бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегенә, үземнең туган театрымның җитәкчелегенә, коллегаларыма һәм әлбәттә артист иткән тамашачыларыма рәхмәтлемен. Дуслар, театрыбызда матур елга әверелгән ел нәтиҗәсе тантанасы да быел билгеле сәбәпләр буенча яңа сезон башына күчте. Һәм ул 5нче тапкыр үтәчәк. Елдагыча театр җитәкчелеге иң матур, иң уңышлы сәхнә эшләре буенча җиңүчеләрне билгеләде. Әйдәгез, аларның исемнәрен яңгыратыйк. Диплом номинации «Лучшая женская роль второго плана» награждается Ирина Ганиева за исполнение роли Зульхабиры в спектакле «Страна Айгуль» Мустая Карима. Икенче пландагы иң яхшы хатын кыз роли номинациясендә Диплом в номинации «Лучшая мужская роль второго плана» награждается Альберт Шейхуддинов за исполнение роли Ягафара в спектакле «Страна Айгуль» Мустая Карима. Икенче пландагы иң яхшы ир-ат роли номинациясе. А в номинации «Лучшая женская роль» награждается Минненур Саитова Гизатуллина за исполнение роли Ларисы в спектакле «Алло, это счастье». Иң яхшы хатын кыз роли номинациясендә Миңненур Сәитова Гыйззатуллина. Диплом номинации «Актер года» награждается за работы в спектакле «Озорная молодость» Ибрагима Абдуллина, «Страна Айгуль» Мустая Карима, «Алло, это счастье» Салимжанова, а также за постановку инклюзивного спектакля «Золотой ключик» Толстого в детской студии «Нур» совместно с артистами театра, артист театра Марат Хасанов. Марат Хасанов. Ел актера номинациясы.
Котлыйбыз. Кызлар, яңа сезон алдында үзебезгә иң изге теләкләр телик. Спектакльләребез, премьераларыбыз шаулап үтсен. Тамаша залларыбыз тулы булсын. Елларыбыз уңышлы, көннәребез бәхетле тулсын. Сезгә сәламәтлек телибез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, дуслар.